Сәлем барыгызга да без сезнең белән 6-нчы каталогның планеркасына керешәбез. Беренче атнабыз үтеп китте. Хәзер менә безнең икенче атна бара. Беренче атнада без бик актив рәвештә кызлар белән заказлар җыйдык. Заказларны без ничек җыябыз? Без гомумән алганда сату белән шөгыльләнмибез. Ләкин безгә үзебезнең шәхси үзебезнең заказларыбызны җыяр өчен без клиентский чатларыбызда, статусларда күп кенә шундый социаль челтәрләрдә эшлибез. Һәм менә шушы эшләү дәверендә без үзебезгә личный шәхси балларны җыябыз. Чөнки кеше бер үзенә 5000 мең генә заказ ясый алмый бит инде, шулай бит инде. Һәрвакыт эш атна саен сез 5000 меңлек заказ ясап, сез үзегезгә генә урыслар әйтмеш убытокка китәсез. Шуңа күрә андый минуслар булмасын өчен сез үзегезгә клиентский чат булдырырга тырышыгыз. Кызлар, кемнәрнең клиентский чатлары юк. Клиентский чатка без кемнәрне кушабыз? Туганнарны, якыннарны, дусларны, классташларны, әлбәттә, үзебез белән бергә укыган курсташларны, барысын да авылдашларны, күршеләрне дигәндәй, барысын да бер группага тутырабыз. WhatsApp группасына, мисал өчен, яисә Telegram группасына тутырабыз да, без көн саен сезнең белән әкрен-әкрен үзебезнең продукциябыз турында сөйли башлыйбыз. Коллажлар куясызмы сез анда? Ягъни, мәсәлән, заказыгыз бар икән сезнең, заказ алдыгыз икән, яисә берәр алган продукт сезгә ошады икән, берәр товар, мәсәлән, Побеликтан. Сез шуның белән үзегезнең клиентский чатыгызда уртаклаша аласыз, кызлар, һәм шуны рәхәтләнеп куясыз. Кешеләр белән аралашып, шулай иттереп, үзара сөйләшеп, аралашып, сез үзегезгә рәхәтләнеп заказлар җыясыз. Клиентский чат алымын куллану бик отышлы. Чөнки беренчедән сез үзегезгә 50 балл җыярга булышасыз, яисә 100 балл, әйеме? Ничек кирәк безгә 50 балл? 50 балл булган очракта безнең компания безгә 20%, 26% скидка вәгъдә итә. Әгәр дә инде, мәсәлән, клиентлар яисә сез үзегезгә генә 50 балл ясамыйча заказ ясаган очракта сезнең бары тик 20% кына басым скидка, ә инде сез 50 балл җыелган очракта сез инде 26% скидка аласыз. Ул бик шундый әйбәт. Демәк, аңлады, клиентский чатта эшлибез, дәвам итәбез эшебезне, статуслар белән эшлибез. Статусларның ничек файдасы бар? Беренчедән, ул безнең клиентский чатта утырмаган кешеләребез карый, ул статусларны һәм безгә заказлар ясыйлар. Һәм икенче эш итеп, без каталог дәвамында сезнең белән рекрутинг белән шөгыльләнәбез. Рекрутинг инде безнең ВКонтакте, WhatsApp, Telegram, төрле социаль челтәрләрдә алып барырга, анысы турында без аерым группада үзебезнең укуларыбызда өйрәнәбез. Кемнәр белми, аларга аерым укулар алып барырга туры киләчәк. Әгәр дә сорауларыгыз булса, языгыз, мин сезгә җавап бирәм. Демәк, рекрутинг безнең бик актив рәвештә алып барыла, көн саен рекрутинг дисциплинаны тотабыз без. Клиентский чатлар, статуслар бара һәм алга таба нәрсә әйтәсем килә? Тагын без бик зур эш эшлибез. Без инде үзебезнең шәхси личный брендыбызны үстерәбез. Личный брендны без ничек үстерәбез? Әлбәттә, безнең личный брендны үстерүдә социаль челтәрләр ярдәмгә килә. ВКонтакте, тыелган социаль челтәрбез бар инде, элеккегә Instagram дип йөртәбез, тыелган челтәр. Шулай ук инде башка одноклассниклардан, мәсәлән, әйме, менә шушындый шулай статуслар аша без шундый челтәрләрдә үзебезнең шәхси брендыбызны үстерәбез. Ничек итеп үстерәбез без аны? Ничек итеп дөрес итеп алып барабыз без үзебезнең аккаунтларыбызны? Без алар турында да сезнең белән группада сөйләшәбез һәм сөйләшәчәкбез. Анысы өчен личный бренд ул аерым тема, аны зур итеп аңлатырга кирәк. Без инде үзебезнең командада без инде видеолар төшерергә өйрәнәбез, коллажлар ясарга өйрәнәбез. Кемнәр белми, шулай ук яңадан кабатлап карап чыгарбыз, кызлар. Нәрсә әйтәсем килә, бу каталогта безнең менә шушындый набор, японский набор инде, әйме, бик яңа чыккан. Бу бик шәп набор, кызлар. Кемнәр заказ бирмәгән, заказ бирегез. Мин үземә дә заказ ясадым. Менә берничә шундый яңа япон наборыннан, сериясеннән, япон сериясеннән әйберләр алып карарга булдым. Бу инде безнең новичокларга бик шундый шатлыклы хәбәр дип әйтәсем килә. Бу япон сериясын, кызлар, яңа килгән кешеләр 1000 заказ ясыйлар икән, алар аны икенче заказлары белән бушка алачаклар. Супер-пупер яңалык бу. Шуңа күрә менә бу кремнарны бик мактыйлар, әйме, кызлар, әле менә VIP консультантлар булсалар алданрак ала бит инде бу яңа товарларны. Аларның әйтүенчә, гомумән алганда, минем отзывларында кара продукцияны изучать итеп, өйрәнеп дигәндә, әйме, шулай дип изучать итеп караганнан соң менә кояш бит инде хәзер кыздыра башлый, җәйгә кадәр менә кремнары менә шушы кояштан да саклый икән. Шуңа күрә үземә дә заказ бирдем. Кызлар, акчагызны кызганмагыз, менә бу кремны алыгыз, бу бик кирәк безгә. Һәм гади кремга түгел, гомумән алганда Фаберликның кремнары кислородлы кремнар. Шуңа күрә кешегә тәкъдим иткәндә дә оялмыйча, курыкмыйча, рәхәтләнеп сөйләп, тәкъдим итеп карый аласыз кешеләргә. Чөнки бу кремнарны без рәхәтләнеп кулланабыз үзебездә, әйме. Безнең VIP консультантларда курыкмыйча без сөйли алабыз алар турында кислородлы булганга күрә. Һәм менә 1500 заказ ясыйлар, 20% скидка алалар һәм икенче заказ белән шушы сериянең шәп кремнарын алар алачаклар үзләренә бүләк итеп. Шулай ук без актив эш алып барабыз, яңа новичокларны кушканда менә шуларны аңлатабыз бит инде һәм үзебезнең стартовый шаглар турында аңлатабыз, кызлар. Стартовый шаг безнең, мәсәлән, беренче шаг инде ул шушы бүләк алу өчен булса, әйме, мәсәлән, беренче шагны 1500-гә ясады ул заказын. Ул икенче заказын әгәр дә ясый икән, мисал өчен 2999 сумга заказ ясый икән, ул 299 сумга бик шәп набор алачак. Ул набор инде кыйммәтле набор. Шулай ук 4999 сумга ясый икән, икенче шагын инде, икенче адымы, ул вакытта инде ул 99 сумга алачак шул стартовый бүләген.
Алга таба 3-нче шаг, 4-нче шаг, менә 5 шагка кадәр, 5 адымга кадәр безнең стартовый программабыз бара. Ул безнең яңа килгән консультантлар өчен бик тә кулай, чөнки әлеге кыйммәтле наборларны шул 99-га, 299-га гына алу ул бик зур бәхет, кызлар. Шулай ук безнең 100 балл ясаучылар өчен дә бик зур бонуслар бар. 100 балл ясаучылар безнең 70% скидкага билгеле бер товарга, шулай ук бонуслары бар. Алдан распродажларны күрә алабыз без. Шундый яшерен распродажларыбыз була. Шуңа күрә менә 100 балл эшләүнең дә үзенә күрә бер плюслары бар дип әйтәсем килә. Кемдер мәсәлән 50 балл ясыйса икән, кызлар, 26% гарантированы сезгә бик арзан бәядән генә 26%-тан сез икенче каталогта алачаксыз үзгә кирәкле товарларны. Димәк, бу каталогта без бик актив рәвештә заказлар белән эшләргә тиеш. Беренчедән, клиентский чатларда, статусларда үзебезнең социаль сетьләребездә эшлибез. Шулай ук новичоклар белән эшлибез. Новичокларга аңлатабыз, стартовый шаглар турында. Аның өчен Телеграмда аерым безнең группабыз бар, новички дигән. Шунда бөтен әйбер аңлатылган, кызлар. Кемнәр инде безнең куша белми, ягъни үзләре дә яңа килгәннәр һәм яңа консультантларны ничек итеп терки белми, аны мин аерым аңлатам. Минем шулай видеоларым, үземнең обучением, укуларым бар. Кирәк булса, мин һәрберегезнең битенә язып, ягъни шәхси битләренә аңлатырмын. Без аерым сезнең белән аларның группаларында да карарбыз. Кемгә нәрсә аңлашылмый, кызлар, сорауларыгызны бирегез. Гомумән алганда безнең алда марафон көтә ала бирсә, менә шундый яңалыгыбыз бар. Анысы инде киләсе каталогта дип планлаштырабыз. Без Оля белән ике наставник бергә берләшеп, һәрвакыттагыча бик шулай бергәләшеп эшлибез. Безнең инде алда план марафон үткәрү. Марафон безнең ВКонтактега багышланачак. Атнага 3 тапкыр дәресләр булачак. Кеше буш вакытында әлеге марафонга кереп, әлеге укуларда катнашып, үзенә өйгә бирелгән эшендә эшләү булачак әле. Домашний задание дип әйтә инде урыслар дип әйткәндә, шул домашний заданиены эшләп, әле марафон ахырында күңелле генә нәтиҗәләргә ирешеп, инде бүләк алу мөмкинлеге дә булачак. Шуңа күрә катнашыгыз. Киләсе каталогта бездән зур планнар. Һәм тагын шулай инде планерка булгач, әйтмичә булдырамыйм, тагын бер кат безнең бит зур яңалыгыбыз бар. Без җәй көне Аллаһ бирсә, барыбызда җыелышып, лидерларыбыз белән шулай теләүче кулланучыларыбыз булсалар да килә ала. Менә шушы 3 каталог, мәсәлән, каталог буе инде эшләгән, мәсәлән, 6-нчы, 7-нче, 8-нче каталогта эшләгән уңышларыбыз белән уртаклашыр өчен җыелачакбыз. Һәм шунда инде, әлбәттә, безнең иң активларыбыз кем 2 тапкыр звание ясаган, шуларны бүләкләячәкбез. Инде ул званиены ничек ясарга тагын бер кат аңлатып китәм. Мисал өчен 2 тапкыр яңа звание ясарга дидем мин. 2 тапкыр инде бер званиены инде 2 каталог буе тотсагыз, ул бик шәп инде. Мисал өчен, мәсәлән, безнең Зилә бит инде 3%-ка ирештеме? Зиләгә инде 6% ясарга кирәк. Чөнки Зилә безнең әле күптән түгел 3% булды. Менә ул 2 каталог буена 6% ясарга тиеш була. Мәсәлән, 7-нче, 8-нче каталогта 6% ясыйсың икән. Димәк, син җиңүче. Җиңүче дип инде шундый актив консультант булачаксың, безнең актив өлкән консультант. Инде кем әлегә 3% ясамаган, сезгә инде менә 7-нче, 8-нче каталогта 3% ясарга кирәк. Ягъни 8-нче каталогта булмый икән, 6-нчы белән 7-дә башлый аласыз. Мәсәлән, шушы каталог буена сез шушы каталог башлануга инде актив эшләргә тиеш идегез. 3%-ка ирешер өчен яисә 6%-ка ирешер. Менә шушы каталогта сез 3% яисә 6% ясарга тиеш буласыз. 7-нче каталогта шулай ук 3 яки 6% ясарга тиеш буласыз инде. Әгәр дә инде кем шушы каталог барышында 3% ясый икән, алдагысында 6% ясый икән, ул да шулай санала, чөнки сез 2 каталог рәттән яңа звание ясадыгыз дигәнсез. Яисә бер званиегызны 2 каталог буена тоттыгыз дигәнсез. Мәсәлән, 3-3 шулай бара, әйме? 3 каталог буена тотсагыз да анысы да бик әйбәт. Шуңа күрә, кызлар, бирешмибез. Әйдәгез, июль аена шәп кенә утырып алырга, Алла бирсә, аралашып, сорауларыгызны әзерләп килегез. Шушы очрашуда үзегезнең актив эшчәнлегегезне күрсәтеп дигәндә, әйме? Наставниклар белән аралашып, рәхәтләнеп утырыр өчен, бүләкләр алыр өчен тырышыйк. 6-нчы, 7-нче, 8-нче каталогта без сезнең белән яңа званиелар ясаячакбыз. Кемдер 3%, кемдер 6%, һәм ул әлеге званиелар 2 каталог буена тотылырга тиеш. Уңышлар барыгызга да. Шуның белән 6-нчы каталогка ясаган планеркам тәмам. Пока-пока.